Эшсезлекнең икътисади һәм социаль нәтиҗәләре темасы буенча практик өлешебез. Беренче бирем. Балалар, эшсезлек югары булганда дәүләт ничек бу хәлне чишә? Икенче бирем. Дәүләтебезгә, илебезгә киләчәктә нинди профессионал җитмәячәк? Нинди профессиялар бүгенге көндә бик актуаль? Бу сорауларга интернет аша җавап эзләгез. Сезгә ошаган, кызыксындырган профессия бармы? Эшсезлекнең икътисади һәм социаль нәтиҗәләре темасы буенча практик өлешебез тамам. Киләсе дәресләребезгә кадәр.